Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Ассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Барча мактауларыбыз безне мөхтәбар кылып, тәрбияләп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә булса иде һәм дәген салават шәрифләребез, сөекле пәйгамбәребез, ахыргы пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә һәрдаим ирешеп торса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Әлхәмдүлилләһ, менә инде шундый бер сөенечле дип әйтик инде көннәр. Шулай бит, әлхәмдүлилләһ, менә гыйлем алдык, алдыгыз, шулай бит, әлхәмдүлилләһ. Һәм инде үзенчә бер теге выпускной шикелле бит инде, шулай бит инде чыгарылыш көне дип әйтәбез. Әмма ләкин инде ул теге бер шундый бер условный гына, шулай бит инде. Әмма ләкин беләбез инде, безгә Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, гомерегез буе, ягъни гыйлем алырга тиешле, диде. Шулай бит, менә шушы туганнан алып, бишектән алып, ләхәткә хәтлек инде гыйлем алыгыз, дип әйтте Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм. Һәм инде бу ирләргә дә кагыла, хатын-кызларга да кагыла. Менә тарихтан карасак, карагыз, ягъни Коръәндә килә хәтта инде Мәрьям анабыз турында, шулай бит инде? Мәрьям анабыз нинди инде тәкъвалык иясе, ягъни Аллаһ Тәгаләгә күпме гыйбадәт кылучы, ягъни Аллаһ Тәгаләне күпме зикер итүче, ягъни шушындый хатын-кыздан, ягъни инде безнең пигамбәр туды, шулай бит, әлхәмдүлилләһ. Һәм беләбез инде Гайшә анабызны, ул дагын инде менә күпме хәдисләр җиткерде, күпме инде шушы Аңлап бетерелмәгән гыйлемнәрне аңлатты. Шулай бит, әлхәмдүлилләһ. Һәм бар иде инде, гомумән, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең Хәсән оныгы ягыннан булган Сәйидә Нәфисә исемле кыз, хатын-кыз, ишеткәнегез бардыр, ул хәтта имам Шафигыйның аннан гыйлем алды. Ул хәтта, дип әйтә инде, менә аның үзенең шуның хәле тәкъвалык иясе, хәтта үзенең йортында кабер казытып куйган, кабер казытып, һәм, дип әйтә, менә шушы кабер кырыенда, ягъни инде Коръән укыйдыр. Хәтта, дип әйтелә, инде бер 600 дән тапкыр артыграк Коръәнне хатм чыккан менә хатын. Һәм инде бик. күп хәдисләр җиткергән, әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә менә без инде сөенәбез шулай бит, кайчан инде менә хатын-кызлар гыйлем ала. Чөнки шушы гыйлемне алар инде үзләренең ирләренә аңлата ала, шулай бит инде, үзенең балаларына, оныкларына шушы гыйлемне бирә ала, шулай. Бу бит инде зур дәрәҗә. Чөнки беләбез, менә һәрберебез шуны аңласын, әгәр дә гел дип әйтә Пәйгамбәребез сезнең сәбәпле бер генә кеше дингә килсә дә ген, менә шушы бер генә кеше дә ген шушы гыйлемне өйрәнсә, ул сезгә, дип әйтә, кызыл дөягә караганда да хәерлерәк. Менә инде ул бүгенге көндә бер теге миллион-миллионлык зур-зур машиналар дәрәҗәсендәге шуның хәтлек инде байлыкка караганда да хәерлерәк. Беләбез инде, менә Коръәндә аятьләр бар, ягъни әйтелә, нәрсә дип, менә бу дөньяга караганда сезнең өчен ахирәт хәерлерәк дип әйтә. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә дәген Аллаһ Тәгалә менә Духа сүрәсендә дәген шулай бит инде шушы сүзләрне әйтә. Шуңа күрә менә безнең, әлхәмдүлилләһ, менә сезгә дәген инде шушы гыйлемгә килү Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булган шулай бит инде, шушы гыйлемгә омтылу, шушы гыйлемне алырга тырышу, инде шушы гыйлемне алу юлында тырышлыкларны кую, бу берсе дә гел буш калмый, шулай бит инде, берсе дә гел буш калмый, әлхәмдүлилләһ, һәм моның өчен инде Аллаһ Тәгалә үзенең әҗерләрен бирәчәк, әҗерләрен бирәчәк, шулай бит. Һәм инде гомумән менә карап китсәк, карагыз, менә хатын-кызлар турында сөйләшкәндә, гомумән беләбез инде Аллаһ Тәгалә хатын-кызларга нинди зур дәрәҗә биргәнен. Менә әйтелә бит, хәтта дип әйтә, бер гаиләдә бер кыз бала туса, Аллаһ Тәгалә дип әйтә, шундук шушы йортка фәрештәләрен иңдерә. Ягъни шушы фәрештәләр дога кылып китә менә шушы йорттан, шулай бит? Әйе. Һәм дип әйтә, менә кыз баланы караган вакытта әти-әниләре өчен, ягъни әти-әниләре тиешле дәрәҗәдә шушы тәрбия бирсәләр инде, тиешле дәрәҗәдә инде өлешләрен кертсәләр, алар өчен, дип әйтә, җәннәт ишекләре ачучы менә шушы бала сәбәпле, кыз бала сәбәпле, дип әйтә. Егет турында сүз бармый, кыз бала турында әйтелә. Шулай шушы кыз бала әти-әнисенә җәннәт ишекләрен ачтыручы, дип әйтә. Һәм инде беләбез, менә кияүгә чыккач тагын, дип әйтә, кыз, шушы кыз бала, ул инде иренең иманын тулыландыручы, дип әйтә. Карагыз, нинди зур. Һәм инде беләбез, бала алып кайткач, әни булгач, әни, җәннәт әниләрнең аяк астында, дип әйтә. Карагыз, инде менә нинди зур вазыйфа. Шуңа күрә менә Аллаһ Тәгалә инде сезгә дә гел шундый инде менә зур вазыйфа биргән, тәрбия вазыйфасын сезгә биргән. Шулай бит инде, әйе. Һәм инде кемдер әйтә, менә шушы Бала алып кайту мәсьәләсендә генә әйтәм, инде исегезгә төшерәм, барыбер сез әни кешеләре, үзегезнең оныкларыгыз, балаларыгыз бардыр, шулай бит? Менә кемдер әйтә инде, бу теге бер авырлык бит, дип әйтә, шулай бит инде, ниндидер бер теге, ну, үзеңнең сәламәтлеккә зыян китерә дип әйтүчеләр бар бүгенге көндә, әмма ләкин инде без беләбез, Аллаһ Тәгалә бер нәрсәне дә буш калдырмый. Менә хәтта, дип әйтә, шушы баланы күтәреп йөргән вакытлар өчен, хәтта, дип әйтә, инде көннәрен ураза тотып, менә көне буе ураза тоткан шикелле, һәм инде төннәрен гыйбадәт кылып уздырган савапларны Аллаһ Тәгалә яза икән менә шушы баланы күтәреп йөргән вакытта гына да шулай бит. Һәм шуңа күрә әйтелә, менә һәрдаим менә шушы алган гыйлемнәрне дә без инде Башкаларга җиткерергә тиеш булабыз, шулай бит, башкаларга җиткерергә тиеш. Ничек кенә булса да, әз генә булса дагын, бисмилла белән генә булса дагын, инде шушыны үзебезнең балаларыбыз бармы, оныкларыбыз бармы, ягъни инде аларга әкрен-әкрен шушыны инде сеңдерергә кирәк, шулай бит. Менә шул вакытта инде үзебезнең дә гыйлемебез артачак, тагы дагын кемгәдер өйрәтәбез икән, шулай бит. Инде үзебезгә күпме тагын әҗер-савап була. Чөнки беләбез, менә бар шундый төшенчә сәдакаи җари дигән. Шулай бит, сәдакаи җари, ягъни агып тора торган сәдака. Анда бер шундый урыны бар, әгәр кеше үзе исән булган вакытта башка кешеләргә файдалы гыйлем калдырса дигән, шулай бит? Менә шушы гыйлем белән файдаланган вакытта ул һаман дагы инде сәдакаи җари булып, ягъни агып тора торган сәдакалардан булачак. Шуңа күрә инде, әлхәмдүлилләһ, менә гыйлем алуның аның фазыйләтләре күп, файдалары күп. Инде Аллаһ Тәгалә хәерлесен бирсен, бәрәкәтен бирсен, иншалла. Инде шушы теге алган гыйлемнәр белән генә тукталасы дагын түгел, шулай бит, тагы дагын һаман да инде алга таба Өйрәнәсе, гыйлемне аны теге өйрәнеп бетерә торган әйбер түгел ул, шулай бит инде, һәрвакыт әйткәнемчә, инде кемгәдер өйрәтергә тырышсагыз, инде тагы дагы ниятегез өйрәнергә булса, Аллаһ Тәгалә бирүче гыйлемне. Чөнки ул теге безнең тырышлык, безнең, бездән тырышлык, әмма ләкин нәтиҗә Аллаһ Тәгаләдән. Аллаһ Тәгалә генә шушы гыйлемнәрне безгә бирә. Менә көн саен укыйсыз бит Аятел-Көрси. Әйе. Анда мин гыйльмихи илля бима ша дигән сүзләребез дә бар. Шулай бит? Ягъни менә бер әз генә генә гыйлемне дә ген Аллаһ Тәгалә бирмәсә, ала алмыйбыз, шулай бит инде, Аллаһ Тәгалә биргәнгә. Шуңа күрә инде без Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле булыйк, шөкер итик. Менә бу араларда шундый инде бер вәгазь дә гел сөйли идем инде, ягъни менә кешеләр яхшылыкка яхшылык белән генә җавап кайтарырга тиеш түгелме дип Аллаһ Тәгалә безгә шундый соравын бирә. Ишеткәнегез бармы шундый сорауны? Рахман сүрәсендә сезгә яхшылык кылган кешеләргә яхшылык белән генә җавап булырга тиеш түгелмени дигән шундый бар. Һәм шуңа күрә менә без моны да гына алыйк, Раббыбыз Аллаһ Тәгалә үзенең яхшылыгын, ягъни яхшылык кылган кешеләргә, изгелек кергән кылган кешеләргә бу дөньяда яхшы тормыш бирәбез дип әйтә. Һәм аннан соң тагы дагын яхшырак җәннәт бирәбез ди. Һәм аның белән генә дә чикләнмибез, тагы да арттырып бирәбез дип әйтә Раббыбыз Аллаһ Тәгалә үзенең ягыннан күрсәтә. Һәм безгә дә генә әйтә шулай, нәрсә дип, ягъни яхшылык кылганга җавап яхшылык кына булырга тиеш түгел. Менә без шуңа күрә моны истә тотыйк, гаиләләребездә булсын, шулай менә мәсәлән, ирләребез бар, шулай бит инде, яки хатыннарыбыз бар, ягъни күпме безгә яхшылык эшли икән, без дә аларга шушыны кайтарыйк, шулай бит инде, әйе. Менә бар, мәсәлән, инде мин нәрсәгә әйтәм, менә укытучылар бар, шулай бит. Сезгә, мәсәлән, гыйлем биргән укытучылар бар. Ягъни укытучы ул инде һәрвакытта да шушы үзендә булган нәрсәне бирергә тырыша, шулай бит? Әйе. Менә яхшылык бит бу, шулай бит? Шуңа күрә инде без тырышыйк яхшылык белән җавап кайтарырга, шулай бит? Бар инде башка, мәсәлән, җитәкчеләр булырга мөмкин, әти-әниләр булырга мөмкин. Ягъни кайсы гына өлкәдә карасак та, менә шушы без үзебезнең яктан яхшылык белән кайтарырга тиеш һәм яхшылык булырга тиеш фәкать Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен. Кеше нәрсә әйтер микән дигән түгел, шулай бит инде. Бүгенге көндә инде менә бик күп сүзләр йөри, шигырьләр язалар, шулай бит, яхшылыкны эшләсәң, теге күпме генә яхшылык эшләсәң дә, әз генә бер хатаң булса инде, син барыбер начар булып калырсың дип, шулай бит. Хәтта менә әле кичә генә дә генә ишеттем, Зөлфәт Зиннуровның да бар шушы Ашка таш дигән җыры ишеткәнегез бардыр, шулай бит инде, әйе. Әйе. Шуңа күрә ул алай түгел. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә әйтә, эшләгез яхшылык буларак һәм онытыгыз дип әйтә. Сезгә кирәк булган вакытта, ягъни дип әйтә, шушы изгелегегезне сезгә файда буларак үзем бирәм дип әйтә. Шуңа күрә һәрбер эшебез инде Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен булсын, менә шушы алган гыйлемнәребез дә ген Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен булсын. Инде алдагы тормышыбызда ниятлик, ягъни тагы дагын Алга барырга, тагы дагын инде күбрәк гыйлемнәр өйрәнергә һәм инде иң мөхиме, менә шушы алган гыйлемнәребезне гыйбадәттә кулланырга кирәк. Менә шушы гыйлем ул теге үзе генә булса буш була. Әгәр дә без аны гыйлемне гыйбадәттә куллансак, монда инде безгә файда булачак, шулай бит? Менә шуңа күрә гыйбадәтләребезне үтик, әлхәмдүлилләһ. Инде Раббыбыз Аллаһ Тәгалә безне ярата, Аллаһ Тәгалә инде безне әйтелә бит инде менә Ана кеше баласын, ничек инде теге яңа туган баласын яратканга караганда да күбрәк ярата дип әйтә. Шулай бит? Шуңа күрә инде без Аллаһ Тәгалә инде безне ярата икән, менә теге Аллаһ Тәгалә безгә яхшылык тели икән, Аллаһ Тәгалә һәр безгә күпме нигъмәтләрен биргән икән, безнең җавап Аллаһ Тәгаләгә карата ничек булырга тиеш? Яхшылыкка карата Яхшылык белән булырга тиеш. Ягъни без менә шушы, хәтта Аллаһ Тәгаләгә ул кирәк булмаса да, гыйбадәтләр, без аны кайтарырга тиеш. Шулай бит, Аллаһ Тәгаләгә. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм күпме инде безгә менә безнең өчен борчылды, өммәт өчен борчылды, без бәхетле булсын өчен, без җәннәтле булсын өчен борчылды. Шуңа күрә безнең җавап булырга тиеш инде яхшылык белән генә. Аңа, аңа карата тагын. Ягъни ул алып килгән әйберләрне кабул итәргә, ул алып килгән әйберләрне дәвам итәргә, шулай бит? Ягъни менә шушындый фикерләр белән без инде шушы үзебезнең эшебезне алып барсак иде. Инде тагы бер котлыйм. Аллаһ Тәгалә инде бәрәкәт бирсен, иншаллаһ. Инде гаиләбезгә иминлек, тынычлык. Инде һәрбер кешегә шушы дөньяда яшәгәндә җәннәтне кәсеп итеп, җәннәткә лаеклы рәвештә яшәп, Раббыз Аллаһ Тәгалә безне чакырган мәңгелек тынычлык, иминлек, рәхәтлек урыны булган җәннәтләргә ирешеп, анда да инде мәңгелек рәхәтлектә, иминлектә, тынычлыкта булырга барчабызга насыйп булсае. Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вәссәләтү вәссәләмү галә расулинә Мөхәммәди вә галә әлихи вә асхабихи әҗмәгыйн. Әлхәмдүлилләһ диеп башлыйм әле, һәрбер көнем шулай башлана. Әлхәмдүлилләһ диеп әйткән саен чын күңелдән йөрәк шатлана. Әссәламәгаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле имамыбыз Айрат хәзрәтебез. Әссәламәгаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, безне өч ел укыткан мөгаллимәбез, остазыбыз Мәдинә абыстаебыз. Әссәламәгаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, газиз дин кардәшләрем. Вәгаләйкүмәссәлам вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү. Менә әле кайчан гына без шушы мәчетебезнең Ишеген ачып, беренче ел укырга килдек. Менә өч ел үтте дә китте, аккан сулар кебек, сизелмәде дә. Нинди матур мәчетебездә без, безгә Раббым укырга насыйп итте. Бөтен җире чиста, бүлмәләре зур, аклык, пакьлек, бөтен җирдә, ә бу сыйфатларны пигамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вәссәлам ярата иде. Намаз укый торган бүлмәләрдә, укый торган бүлмәләрдә якты, киң, зур. Һәрбер бүлмәдә тәрәзәләрдә матур итеп гөлләр утыра, чәчәк аталар. Ә идәннәрен карагыз, матур-матур келәмнәр һәрбер идәндә. Сөбханалла, машалла, күз тимәсен. Ә менә мәчетебез янында балалар өчен салынган үзәк бар. Ул район, республика масштабында салынган үзәк. Анда балалар рәхәтләнеп килә алалар, уйный алалар, дин, дин дәресләре алалар, сүрәләр укырга өйрәнәләр, намазлар укырга өйрәнәләр. Бу бит нинди зур мәртәбә! Ә менә шушы үзәк янында нинди матур балаларга уйнарга площадка төзелде. Бал әти-әниләре балалары белән килеп, рәхәтләнеп ял итеп, саф һава сулап кайтып китә ала. Бу да бик зур эшләр бит, кардәшләрем. Ә күпме кешеләр безнең мәчетебезгә, Туеш мәчетенә Бүтән төбәкләрдән киләләр, кунак булалар. Ул кунакларны каршы ала, озатып кала имамыбыз. Аларны төрле экскурсияләргә йөртә. Менә мин шатланам, килгән бүтән төбәкләрдән кешеләр Мәчкәрә зиратына кайталар. Мәчкәрә минем үскән авылым. Байларның каберләренә керәләр, дога укыйлар. Ул укыган догалар бөтен зираттагы әрвахларга ирешә. Ә болар менә бөтен хезмәт, менә шушы хезмәт, бик зур хезмәт бит, мәчет төзетү, үзәк төзетү, площадка төзетү. Безнең имамыбыз башыннан күпме тынгысыз төннәр, йокысыз төннәр, күпме таптанулар, күпме кайгы-хәсрәтләр узган башыннан. Нинди матур биналарны төзетте, Аллага шөкер, сөбханалла, күз тимәсен. Ә безне өч ел буе укытты Мәдинә абыстаебыз. Мәдинә абыстаебыз бик белемле укытучы, безгә күп итеп дин дәресләре бирде, дөрес итеп намаз укырга өйрәтте, дөрес итеп догаларны укырга өйрәтте. Аллага шөкер, менә 14 кеше быел чыгабыз, бөтенебез дә Кулымны йөрәгемә куеп әйтә алам, бөтенебез дә Ясин сүрәсен, Тәбәрәк сүрәсен әйбәт итеп укый алабыз. Аллага шөкер! Аллага шөкер! Мең тапкыр Аллага шөкер! Хөрмәтле имамыбыз Айрат хәзрәт һәм укытучыбыз Мәдинә абыстаебыз! Сезгә чын йөрәктән чыккан рәхмәтләребезне әйтәбез. Сезгә хәерле озын гомерләр насыйп булсын. Пар канатларыгыз сынмасын, сыгылмасын, гаилә бәхете, муллык, иминлек, балаларыгызның игелеген күреп, сөенеп яшәргә язсын. Әмин. Белем чишмәләрегез саекмасын, гел чишмә сулары кебек, мәчет янындагы чишмә сулары кебек челтер-челтер сезгә кереп торсын һәм бездән соң да күп кешеләргә белем бирергә язсын. Әмин. Сезнең эшләгән яхшылыкларыгыз, изге эшләрегез савап саваплар булып сезне тапкан әти-әниләрегезгә рухи азык булып ирешсен. Әмин. Каберләре нурлы булсын, киң булсын, Фирдәүдес җәннәтләрендә булсын. Әмин. Хәзер шушы әйткән сүзләремә Төреп, үзем язган шигырьләрем, шигырь юлларын укып китәм. Әле кайчан гына шушы тау башында яшел үлән үсеп утырды. Менә инде хәзер имамыбыз тырышлыгы белән мәчетебез балкып төзелде. Мәчетебез матур, бүлмәләре иркен, тәрәз саен гөлләр үсәләр. Намаз кереп укып, догаларын кылып, җаннарына шифа алалар. Туеш мәчетебез безнең урнашкан ул тауның башында. Көн дә азан тавышлары яңгырый мәчетебез манарасыннан. Кояш нурлары белән ялт-йолт килә мәчетебез манарасы. Күпме кеше кереп намаз укый, күпме савап ала барысы. Күпме көчләр, тынгысыз төннәр үткән хәзрәтебез башыннан. Сәламәтлек, озын гомер телик аның эшләгән изге эшеннән. Без укыган бүлмәбездә бик якты, абыстаебыз Мәдинә ханым бик тә хөрмәтле, үзе ихтирамлы, үзе игътибарлы, чын йөрәктән безне өйрәтте. Мин рәхмәтле бүген барчасына. Бик күп, бик күп гыйлем алдык без монда. Башларымны иеп рәхмәт әйтәм Мәдинә абыстаебызга. Сәламәтлек, хәерле гомер телик, пар канатлары сынмасын, бездән соң да килгән кешеләргә гыйлем биреп әле яшәсен. Раббым минем төшләремә керде. Ай яктысын миңа күрсәтте. Ай яктысы белән юлдан барып, мәчетебез ишеген ачып күрсәтте. Ишеген ачып, эчләренә кердем. Әкрен мендем икенче катына, намаз укып, теләк теләп чыктым. Шаклар каттым аның матурлыгына. Кулларыма дисбе тотып, күңелемдә бер Раббым. Намаз укып, дисбе тартып, җаннарыма мин дәва таптым. Раббым Аллаһ синең кушканнарыңны намус белә без үтәрбез. Шушы сүзләр белә барыбыз да җәннәтләргә барып җитәрбез. Мин үземне бик бәхетле саныйм, Туеш мәчетендә укып чыкканга. Рәхмәт, Раббым, күпме белем алдым, инде хәзер бу юллардан тайпылмаска. Әмин. Таң нурыдай балкып, килеп керә мәчет ишегеннән. Әссәламегаләйкем, дип дәшә ул, чын ихлас күңеленнән. Кояш дисәм, кояш түгел, ай дисәм, ай түгел, көләч йөзе, матур сүзе, собханаллаһи диям. Таң нурыдай якты караш, йөзеңдә шәфкать нуры, эретәсез йөрәкләрдә һәрбер таңны, төенне. Таң җиледәй әкрен генә, салмак кына әйтә ул һәрбер сүзен. Бисмилләһ дип башлый ул һәр көнен, һәр эшен. Бер Аллаһым биргән көч-куәтне шәкертләр укытырга, өстәп-өстәп биргән сабырлыкны урын калдырып, тәкъвалыкка, тырышлыкка. Санап китсәң бар сыйфатны, сыймас ул бер җиһанга да, фәрештәләр күтәрерләр җиденче кат күкләргә дә. Күркәм холык, җылы сүзе белән җәлеп итә барчасын, олысын да, кечесен дә, һәрбер бала-чагасын. Тәвәккәл дә ул, тыйнак та, сабыр да, сөйкемле дә. Фәрештә дисез мәллә? Юк, фәрештә түгел, собханаллахи дибез Мәдинә абыстаебызга. Әйдәгез, кардәшләр, үзебезнең алдагы тормышыбыз өчен хәерле догалар кылыйк, Аллаһның әмерләрен үтәп, Аңа итагать кылып яшик, сөекле колы булыйк, гел изгелек кылып яшик, пәйгамбәребез үрнәген тотып, хәлебездән килгәнчә рухи азык әзерләп калыйк. Укыйк Коръән аятьләрен, җаннарга сихәт булсын, Коръән хикмәтләренә калебкә халкып тулсын, Коръән гамәл кылам, җәннәтләргә юл алыр, Коръәнне инкарь кылганнар җәннәттән мәхрүм калыр. Коръән юлы белән яшәгән, күрер җәннәт нигъмәтен, Коръәнне ялганга санаган, күрер җәһәннәм хикмәтен. Бар минем яклаучым. Кайгылар килделәр, каезлап киттеләр, Сагышлар саргайтып, сагышлап үттеләр. Куллардан эш төште, күңелләр кителде, Йөрәкне төзәлмәс яралар кистеләр. Канатлар киселеп, кулларым төшкәндә, Өметем өзелеп, соң чиккә җиткәндә, Тотыныр нур суздың, тәнемә җан өрдең, Бу фани гомернең йомгагын сүткәндә. Күземне син ачтың, ярамны син бастың, Кулыма иң изге китапны тоттырдың, Ал, укы син, дидең, дөреслек бар, дидең, Син мине аяныч үлемнән коткардың. Мин хәзер мөселман, Күңелемдә нур, иман, Йөрәкне әрнеткән яралар җыела. Мин хәзер курыкмыйм, бар минем яклаучым, Күңелдә нур чәчкән зур китап Коръәнем. Лә иләһә иллаллаһы, мөэминнәрнең көзгесе, Лә иләһә иллаллаһы, гарше көрси баскычы, Лә иләһә иллаллаһы, сигез җәннәт ачкычы. Раббым, бир шифаңны тәнемә, бир шифаңны җаныма, Бир озын гомеремне гыйбадәт кылырыма, Адаштырма Үзең биргән хәерле гомеремдә, Ярлыка ялгышларымны дөньялык дәверендә. Калмасын ялгышларым кыямәт көннәренә, Кызыллык килә күрмәсен якты саф йөзләремә. Бер синдә минем ышаныч, бер син минем куаныч. Иманымны үстерергә гомер бир, бу минем үтенеч. Укыйк Әр-Рахмән сүрәсен, ачылсын күңел күзе, Йөрәкләргә сеңеп калсын Аллаһның һәрбер сүзе. Сорыйк Аллаһтан хак тугры юлны, Җәннәтләргә илткәнен. Аллаһ Коръәндә нык аңлаткан Ахирәттә ниләр көткәнен. Сал, Раббым, җәннәт юлына, Калебләребезне үзең ач, Сөенечтән еларлык булсын Мәңгелек йортка кайткач. Кая барасың, кеше? Йөрәгемнең иң түрендә Аллаһ сүзе. Чолгап алган һәр ягымны Аллаһ үзе. Тормыш юлымны яктыртып изге Коръән, һәр аяты җанга якын, моңлы аһәң. Һәр көн саен кулларыма Коръән алам. Нинди хикмәт, тирән мәгънә, хәйран калам. Күзләремә тулган яшем шатлык яше. Ничек яши аңламыйча моны кеше? Ничек яши укымыйча Аллаһ сүзен? Нинди пәрдә томалаган аның күзен? Колаклары ник ишетми бу хаклыкны, йөрәкләре ничек сизми бу пакьлыкны? Бөек Аллаһ һәр кешегә җанны өргән, ак-караны аерырга акыл биргән. Шул сорауны бир үзеңә, һаман, һаман, каян килдем, нигә яшим, кая барам? Соравыңа җавап булыр бары тик Коръәндә, башка җирдән эзләмә син, өметләнмә. Бөек Аллаһ безгә язган иң хак сүзләр тик Коръәндә, тик Коръәндә, тик Коръәндә. Аллаһка ышанганнар аз түгелләр, бик күп алар, җитәрлек бүген, озакламый бар да кабул итәр җир йөзендә ислам динен. Галимнәрнең ачышларын алсак, алар Коръән белән бәйләнгән, Аллаһының дөрес кануннарына пәйгамбәребез безне әйдәгән. Бер-береңә чиксез яхшылык кылу, йөрәктән үтәү Аллаһ сүзләрен, нинди бөек савап булганлыгын Коръән ачты безгә серләрен. Кешегә биргән акылның да чиге, гыйбадәт кылу тик бер Аллаһка. Бу акылга ирешкән һәрбер кеше иң бәхетле якты дөньяда. Раббым, Син кушканнарның барын намус белән җирдә үтәрбез. Шундый сүзләр белән барыбызга да кыямәт көненә җитү теләгем. Бу дөньяның чиксез гүзәллеге, җәннәтнең бер гади чәчәге. Яшәп калыйм диеп ашкынмагыз, алда һәркемнең бар киләчәге. Кылган эшләреңә җавап бирү, кире кайту киткән җиреңнән, аңлаешлы, тулы, дөрес итеп, тик Исламда ачып бирелгән. Аллаһыга шөкер кылам, исәнлек биргәненә, аякларым йөргәненә, күзләрем күргәненә. Аллаһыга шөкер кылам, биргән нигъмәтләренә, аятьләре, аятьләрне ятлар өчен зиһеннәр биргәненә. Аллаһыга шөкер кылам, якты көн биргәненә, күктән яңгырлар яудырып, иген үстергәненә. Аллаһыга шөкер кылам, караңгы төннәренә, намазларны укыр өчен ярдәмен биргәненә. Аллаһыга шөкер кылам, ураза биргәненә, бәндәләрнең гөнаһларын ярлыкыйм дигәненә. Аллаһыга шөкер кылам, ак карлы салкын кышларына, җәйге матур ал таңнарда сайраган кошларына. Аллаһыга шөкер кылам, сабырлык биргәненә, сабырлыкның савапларын бирермен дигәненә. Аллаһыга шөкер кылам, иманга кайтуыма, намаз укып, Коръән укып, тынычлык биргәненә. Кеше кайчан матур була? Кеше матур шул чакта, башкаларны чакырганда, үзе яккан учакка. Йортларны күргән вакытта, күзләре җылынганда, шул җылылыкның рәхәтен җаның белән тойганда. Ринат Харисның әлеге юллары безнең остазыбыз, абыстаебыз Мәдинә абыстайга бик тә туры килеп тора. Һәм шулай ук шушы гүзәл Туеш мәчетенең хәзрәте Айрат хәзрәткә дә бик туры килеп тора. Аллаһ Сөбханә вә Тәгалә аларны нурлы йөзле, җылы карашлы итеп Яраткан һәм без мәдрәсәгә аяк басып кергәннән соң инде бу җылылыкны һәрдаим тоеп, тоеп укыдык өч ел дәвамында. Әлхәмдүлилләһ. Һәм Аллаһка мең рәхмәт безне шушы Коръән Кәрим юлына керткәненә. Һәм Айрат хәзрәт нәрсәләр әйтте, барысын да йөрәкләребезгә салып куйдык. Чынлап та инде бу безнең бер кечкенә бер сукмакка аяк белән әле, аякның очы белән бер басу гына. Безгә ныклап торып бу сукмактан атлап китәргә, тагын да күбрәк гыйлем тупларга, тагын да күбрәк дөрес иттереп укырга өйрәнергә Коръән Кәримне. тиеш булабыз инде без. Күбрәк гыйбадәт кылырга, Коръән тәфсирен укырга, Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен, әйткән аятьләренең мәгънәсен өйрәнергә һәм алар белән гамәл гыйбадәт кылырга, тормышыбызга кертергә, яшәү рәвешебезгә кертергә. Һәм, әлхәмдүлилләһ, шулай ук мин бик рәхмәтле үземнең мөселман кардәшләремә. Мин монда иң начар укучы булып килеп кердем. Алар инде миңа Минем укый алмаган вакытта миңа әйтеп җибәреп, ярдәм итеп, шулай иттереп инде бергә укыдык. Әлхәмдүлилләһ. Мәдрәсәдәге укулар бигрәк яхшы куелган. Күп остазлар арасына Мәдинә исеме уелган. Вакыты шулай, вакыты туры килгәнгәме, белмим инде нигәдер, Сине сайлап язылдым мин, төшләремә кергәндер. Йомшак матур тавыш белән махраҗларны өйрәттең. Матурлыйкчы бу сүзне дип Коръән Кәрим өйрәттең. Әзер инде, остаз син дип ышанычны ныгыттың. Матурлыйкчы бу сүзне дип Коръән Кәрим өйрәттең. Ә ялгышсак, Болайрак дип артыңнан кабатлаттың. Күпләр күрде син, остазны, өйрәтүең мәгънәле, сиңа укып күрсәтергә чират тордык бер мәлне. Рәхмәт, остаз! Аллаһ сиңа зур дәрәҗәләр бирсен, Коръән белән нурланып, гомерең рәхәттә үтсен. Барыгызга да Аллаһның рәхмәте һәм бәрәкәте булсын, кадерле мөселман кардәшләребез, укуларыбыз дәвамлы булып, үзебезгә Аллаһ Тәгалә хәерле сәламәтлекләребезне бирсен, Тазалыгыбызны бирсен, алга таба да укыр өчен, гыйбадәт кылыр өчен. Дөньяга килү зур бәхет ул, тәкъва булып яшәсәң, Аллаһка итагать кылып, Коръән кушканны үтәсәң. Раббым Аллаһ, син насыйп ит, үзең разый булардай яшәүне, изгелегебез басардай булсын ахирәттә үлчәүне. Иманлы булыйк. Керә күрмә кеше бәхетенә, үз бәхетең килсен алдыңа. Кулың сузма кеше хакларына, кызыкма һич кеше малына. Көнләшмә син бер кем баеп китсә, якын дустың, күршең, туганың. Саулык сора, иң зур байлык шулдыр, сиңа булыр Ходай язганы. Үлчәп кылма изге гамәлләрне, миңа бер мине меңе белән кайтыр үзеңә. Кунак булсаң, тыйнак бул син җирдә, җавап тоту килер җиңелгә. Дус теләсәң, Аллаһ җитәр. Дөрес юл теләсәң, Коръән җитәр. Үрнәк теләсәң, Мөхәммәд галәйһи вәссәлам җитәр. Шөгыль теләсәң, гыйбадәт җитәр. Байлык теләсәң, канәгать җитәр. Шөһрәт теләсәң, ислам җитәр. Дошман теләсәң, нәфсең җитәр. Гыйбрәт теләсәң, үлем җитәр. Болар да җитмәсә, җәһәннәм җитәр. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин дип, сөенеп туя алмыйм мин шушы Туеш мәчетенә килгәнемә. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, күпме белем алдым мин монда. Шөкер әйтәм Раббым сиңа бүген, миңа дөрес юл күрсәткәнеңә, Коръән укып, белем алдым бүген һәрбер сүрәләрнең, аятьләрнең эчтәлегендә. Йөрәк тыныч, җанга рәхәт була, юлга дога кылып чыкканда. Аллаһ шифасын да бирә безгә, дөрес итеп ният кылганда. Күңелеңне пакълар өчен, бу дөньяны аңлар өчен Коръән укы. Сөенечле хәбәр килсә, йөрәккә йолдылап типсә, Коръән укы. Авыр сүздән күңелең тулса, күңелеңдә борчу булса, Коръән укы. Бары шулай синең җаның сафлык ала, кайгыларың югала һәм шатлык кала. Ак-караны аермасаң, туры юлны таба алмасаң, Коръән укы. Җаның-тәнең шифа алыр, күңелләрең гел ак калыр, Коръән укы. Булсын авырлык, җиңеп чыгарлык, Булсын сабырлык, үрнәк алырлык, Булсын көчлелек, басып калырлык Һәм сәламәтлек, алга барырлык. Аерыласыларым килми, Ахирәтләрем яныннан, Яратылгансыз дип уйлыйм Расуллаһның нурыннан. Я Раббым, я Раббым, я Раббым, барчагызга тагын исәнлек-саулык бирсен Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә бар, Аллаһ Тәгалә бер һәм Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә, саклавында, яклавында булсак иде барыбыз тагын. Мин бик шат шундый, шундый көчле Гаилә булып өч ел буе яшәгәнебезгә, укыганыбызга мин рәхмәтле Аллаһ Тәгаләмә шушындый яхшы, мөлаем, чын күңелле, якты йөзле, якты ханымнар белән, мөслимәләр белән. бергә аралашканыма, сезнең белән бергә мин дә гыйлем алдым, мин дә гыйлемемне арттырдым. Әле Апанай мәчете дәген бик зур белем бирде һәм мин аларны сезгә телеграмга куеп һәрбер дәресне куеп бардым. Һәм инде бу дәресләрнең бердәген инде менә шуның хәтле көчле булуын без бөтенебездәген күрдек. Миңа Аллаһ Тәгалә ярдәм итте сезнең белән аралашырга, укырга. Һәм инде без менә әхлак, тәсбих, Коръән, тәҗвид, сира, гарәп теле, фикх, менә шул фәннәрне өйрәндек программа буенча, мөфтиебезнең программасы буенча. Һәм мин рәхмәтле шушы программаны бөтенесендәген үтеп беткәнебезгә. Мин аларны сезгә дәрестә дәген бирдем. Дәрескә инде сүрәләрне Әнвәйт Субейт, Хуссери укуларын да җибәрә идем. Тәфсирен укып, үзем укып җибәрә идем һәм русча дагын аны җибәрә идем, мәгънәләрен. Сез аны өйрәнеп килә идегез һәм дәрестә җавап бирә идегез. Ә инде фикһтан мәет җую, тәһарәт алу, аларны бөтенесен дә практикада үттек һәм инде бөтенебез аны аша үтте. Һәм инде мин рәхмәтле Аллаһ Тәгаләгә миңа көч биргән өчен, сезнең белән бергә булган өчен. Бергә-бергә булыйк, бердәм булыйк һәм инде яхшылык теләп, Яхшылык кына һәрберебезгә теләп, балаларыбыз тәүфикълы, игелекле, мәрхәмәтле, юмарт, эшчән, гадел булсыннар, игътибарлы, ихтирамлы булсыннар, безне сөендереп яшәсеннәр. Без инде балаларны дәвам итүче, без нәсел калдыручы, без бик игътибарлы һәм мөхтәрәм ханымнар, мөслимәләр. Мөслимә кем ул? Мөселман хатын-кызы. Менә монда күренеп тора инде мөслимәләрнең нинди нурлы булуы, берегездән бер берегез нурлы, сөйкемле, мәрхәмәтле. Мин бик шат шушындый менә инде мөслимәләр белән аралашуыма. Хәзер инде сертификатлар бирсәгез була. Менә шушындый сертификатлар Сезгә булачак инде, бу инде теге ниндидер зур документ та түгел инде, шулай бит, бу инде сезнең фәкать шушында укыганыгызга, бәлки балаларыгызга күрсәтергә, бәлки инде оныкларыгызга күрсәтергә, шулай бит инде үзегез өчен бер истәлек кенә булыр. Монда инде кирәк булса подпись та куймаганбыз әле, шулай бит инде, куербыз. Бер вакыт булгач. Куясыгыз дисәгез, шулай бит инде, әйе. Инде менә шушындыйрак сертификат Татарстан Сразу куеп бирерсез. Диния нәзарәте Кукмара районы мөхтәсибәтенең Туеш мәхәлләсе җирле мөселман дини оешмасы сертификат, ошбу сертификат Гыйльметдинова Раузалия Сәләхи кызына бирелә һәм аның 2022 нче, 2025 нче елларда мәчет каршында үткәрелүче белем-тәрбия курсларында дини тәрбия программасын үзләштерүен раслый. Туеш мәчете имам-хатыйбы Айрат хәзрәт Шәфигуллин дигән шушындый инде бер әйе сертификат. Менә котлыйбыз, Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирсен, яме, иншалла. Шундый ук сертификат Минимуллина Нурания Сабирҗан кызына да инде бирелә. Иншалла, Аллаһ Тәгалә рәхмәте булсын, Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирсен, яме, иншалла. Әйе, шундый ук сертификат безнең Зәйнәгиева Гөлнур Нурияз кызына бирелә. Так, шушыннан барыйм инде. Кемнеке кайда эләккән, белмим ансын. Шундый ук сертификат Хисматова Сүрия Шамил кызына бирелә. Янилдән килеп йөрде, өч ел буе. Шулайдыр, әйе. Савапны күп эшләгән инде, әйе, әлхәмдүлилләһ. Шундый ук Салих, әйе, Салихова Ания Миннегаяз кызына бирелә. Монда да укый, мәдрәсәдә дә укый Ания. Әйе, ихлас күңелле, иманлы. Шундый ук сертификат безнең Хәлиуллина Вәсилә Васил кызына бирелә. Дүрт ел мәдрәсәдә укыган Кукмараның. Хәзер монда да иң беренче укучыбыз безнең булды. Белемле, сөйкемле, тәмле пешерә торган, садакаларны күп итеп бирә торган, ни, шәфкать туташы, менә бөтен яктан да килгән, сөбханаллаһ. Шундый ук сертификат Сунгатова Нурсия Рашат кызына да бирелгән. Рашидмы? Һа, Рашид. Гәүдәле булса дагын, күңеле нечкә, әйе. Теле тавышы көр булса дагын. Теле тәмле, менә шуның хәтлектәген безнең. Әйе, шундый ук сертификат Гайфетдинова Әлфия Шәрип кызына бирелә безнең. Әйе. Тыйнак, җыйнак, әйе, шуның хәтлектәген тәртипле ханым. Тавышы да, тыны да чыкмый торган, шундый тырышып укый торган. Аюпова Разия Разак кызына бирелә. Әйе. Бик тәген динле, динне өйрәнә торган, Коръәнне укырга тырыша торган ханым. Салахова Рафилә Әхмәт кызына бирелә. Вятский Полянадан килеп йөрде өч ел буе. Сөбханаллаһ. Аңа Аллаһ разый булсын. Әнисен олы олы яшьтәге. Әйе. Так, шундый ук сертификат Сибгатуллина Альмира Фәрит кызына бирелә. Әйе, укытучы беренче мәктәпнең. Әйе, менә бел дә белми иде. Хәзер инде үзе Апанай мәчетендә дәресләр бирә. Гарәп теленнән. Шулаймы? Әйе. Машалла. Шушындый сертификат Абдрахманова Минзәлия Сәгыйдулла кызына. Әйе, менә мәдрәсәдә дә укый Минзәлия безнең. Монда дагын тырышып укыды. Сөбханалла. Әйе. Кемнең төшәсе килә, килеп төшерсен әле. Бик күркәм ханым. Рәхмәт. Бала рәхмәт әйтсен. Хәйруллина Дулкыния Дәүлт кызына. Әйе. Шундый хәтлек җыйнак, яз, әйе, фабрикада эшләгән Әйе, шуның хәтлек тырышып укыды, белмәгәннән иң көчле укучыларыбызга әйләнде. Һәм инде шундый ук тагы бер сертификат Динмөхәммәтова Зәлилә Зөлфәр кызына. Икенче елны гына килде, хәрефләрне өйрәнеп, шуның хәтлек тырышып укыды. Аңа Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте басып булсын. төшәргә мөмкинме? Сез хәзер китәсез. Айрат хәзрәтебез сезгә Чын күңелдән бөтен коллектив исеменнән бик зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Рәхмәт шушындый мәчет төзеттергәнегезгә, сезнең энергиягез әле күп, ташып ага, тагын да Аллаһы биргән булса, тагын яңа берәр нәрсәләр барлыкка килер. Сезгә исәнлек-саулык һәм безнең коллективтан сезгә кечкенә генә Сез чыгып киткәнче, күчтәнәчебезне бирергә рөхсәт итегез. Сезнең өлешегез бу мәчеттә бик зур. Якты йөзегез, матур сүзегез, уздырган аш ифтарларыгыз, бик зур рәхмәт. Аны оештырырга кирәк, булдырырга кирәк. Бөтен кеше дә аны булдыра алмый. Бик зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Аллаһ Тәгалә инде һаман тагын үзегезгә әйткәнемчә инде бәрәкәтен бирсен, гаилә иминлеге, гаилә тынычлыгы биреп инде шул дөньяда хәерле гамәлләр кылып яшәргә насыйп итсен сезгә дә иншаллаһ. Игезәкләр булса, игезәк иттереп тә куеп була менә шулай. Игезәкләрне дә гел алып килсеннәр. Бу Аллаһ йорты, бу өе шундый нурлы. Бу мәчеткә кала торган Әйе, мәчеткә Әйе, монсы әйе, балаларга исем кушырга. Монсы беренче мәктәптә укытучы бирде, үзе игезәкләр табып, исемен Нәзирә Хазиповна, Нәзирә. Нәзирә Хазиповна. Нәзирә. Нәзирә. Ие. Менә, менә үзе теккән, игезәк балалар үстергән, армиягә киткәч, көн саен бер рәт чыккан менә армиядә булганда балалары. Менә үз кулы белән. Монсы Нурсия апа бирде менә боларны. Ие, истәлеген дип, әйе, аның истәлеге. Савап булып торсын. Әйе, менә шулай нурлы булсын. Бу Теге Җәннәткә керергә бернинди гарантияле диплом түгел, шулай бит. Бик каты тырышырга кирәк тагы да, шулай бит инде, тырышырга кирәк. Иншалла, дәвамлы булсын. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең дигән әйткән сүзе бар. Ягъни Аллаһ Тәгалә э, сорагач пәйгамбәребездән, ягъни Аллаһ Тәгалә нинди гамәлләрне катырак ярата дигәч, ул әз булып, дәвамлы булган гамәлләрне ярата иде. Шуңа күрә менә сезгә дә инде иншалла менә шул даимчелек белән э, гамәл гыйбадәт кылып, Аллаһ Тәгалә ризалыгына Ирешергә насыйп булсын, иншалла. Аллаһ Тәгалә риза булса, иншалла җәннәткә, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы белән бөтен кеше керә. Шуңа күрә барчабызга да инде җәннәтләрдә, югары фирдәвес җәннәтләрендә дә очрашырга насыйп булсын. Әссәламу алейкум. Сезгә дә шундый ук теләкләр, исән-сау булыгыз, балаларыгызның игелеген күрегез, оныкларыгыз күп булсын, сезнең дәвамчылар булсыннар. Ә хәзер безнең остазыбыз Мәдинә абыстаебызга бик зур рәхмәтләребезне әйтәбез. Исәнлек, саулык, гаилә бәхете һәм менә шушы безнең кызлар исеменнән кечкенә генә бүләгебезне кабул итеп алыгыз. Рәхмәт яусын. Аллаһ Тәгалә зурласын мине зурлаган өчен. Бик зур рәхмәт сезгә. Әйе, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә булсын барчагыз тагын. Рәхмәт дигән сүзгә бөтен нәрсә дә керә, сәламәтлек тә, бәхет тә, шатлык тагын. Үзебез бәхет китерик. Бәхетле булыйк, бәхет китерик. Кирәк булып, терәк булып, үрнәк булып яшик. Әйе. Күктән, җирдән сезгә уңнан, сулдан яхшылыклар, изгелекләр килсен. Сезгә иң изге теләкләр. Сәламәт булыгыз, бергә булыгыз, бердәм булыйк. Биргән Аллаһ Тәгалә.